бар. Минем әни шулай әйтәдер безгә. Балалар, серләрегезне кешегә сөйләмәгез. Бүген бер кешегә сөйләсәгез, иртәгә көтү куганда бөтен авыл белә сезнең серегезне. Әнә агачка сөйләгез, дип әйтәдер иде. Менә шулай мин серемне бер агачка сөйлидер идем. Менә сердәшем, Баланым янына килдем, Карурман юлларыннан, Әче балан тәме таныш Балалык елларыннан. Тәлгәшләре бигрәк эре, Яфракларын каплаган, Картайса да баланкаем, Серләремне саклаган. Юл буендагы баланга Күпләрнең сере сыйган, Үзе сагыштан саргаеп, Һәр көз яфрагын койган. Баланыма сыендым да, Исәнме дип эндәштем, Күптән хәлеңне белмәдем, гафу итче, сердәшем. Менә авылга кайткан саен шул сердәшем янына барып, аны кочаклап-кочаклап сөйләшәдер идем аның белән. Рәхмәт, Мәрьям апа, киңәшең өчен.